Районыбызда 2019 елның мартыннан башлап район башлыгы Рәис Миннеханов күрсәтмәсе нигезендә Соба бала хөдәр проекты эшләп килә. Бакча балалары һәм кече яшьтәге мәктәп укучылары төрле оешмаларга йөреп, һөнәрләр серләренә төшенәләр. Бу проектның барышын без Соба дукыннары даими яктыртып киләбез. Кичә районыбызга әлеге яңалык белән танышу һәм тәҗрибә уртаклашу өчен башкалабыздан зур делегация килде. Эй угыл, син һөнәр ирән, тәрбияле бул, белем ал дип язган күренекле мәгърифәтче Галим Каюм Насыри үзенең тәрбия китабында. Кеше һөнәрләр белән бала чактан ук кызыксына башлый. Районыбызда уңышлы эшләп килүче бала һөнәр проектының максаты иң беренче чиратта һөнәрләр турында күз аллау булдыру. Ознакомление наших детей с рабочими профессиями, это очень актуально. Сейчас там у нас и дошкольники, и школьники до 12 лет. Татарстан Республикасының хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Клара Таҗетдинова әлеге проектның республика буенча КамАЗдан кала бары безнең районда гына эшләвен искәртте. Именно в Сабинском районе выстроена такая целенаправленная масштабная работа, и дети уже со школьной скамьи знакомятся с миром профессий и в итоге делают себе осознанный выбор профессии. В городе Казани, да, есть KidSpace, чем-то похожий проект, но там все находится в одной точке, и дети находятся на этих станциях. А здесь особенность этого проекта в том, что все станции находятся на базе потенциального работодателя, и молодой человек уже имеет возможность увидеть, в каких условиях он будет работать, и непосредственно руками себя попробовать в той или иной профессии. Соба урта мәктәбе укучысы Зәйнәп Галимуллинаның хыялы пешекче булу. Бүген ул җәйге салат ясаган. Мин ясыйм җәйге салат кыярдан, помидордан, укроптан, тоздан һәм майдан оливковый. Синең аны иңдә ясап караганың бармы соң? Бар. Әти әни иң яратып ашыйлармы? Әйе. Чарада Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова да катнашты. Ул бала һөнәргә зур бәя биреп, әлеге башлангычны Россия күләмендә гамәлгә кертү хыялы хакында әйтте. Люди должны быть патриотами своей страны, правильно выбрать специальность, заранее начать работать и прививать труд детям. Сегодня это очень важно и актуально. Нам надо вырастить патриота, а не потребителя. Но самое главное сегодня это квалифицированные кадры. Их не хватает. Уровень безработицы низкий, а квалифицированных кадров не хватает. Об этом говорил и раис нашей республики Рустам Нургалиевич Миннеханов. Это самая главная наша задача. Мы впервые в Сабинском районе проводим заседание общественного совета нашего проекта, открытое. И хотим мы именно трансформировать ваш положительный опыт не только на весь Татарстан, но и на Российскую Федерацию, потому что этот проект российский. Тантаналы шартларда паспорт алганнан соң балалар Ак Барс банкка юнәлде. Без сезнең белән бүген банк белән танышабыз. Банкта кемнәр эшләгәнен белербез. Банкка акчаның каян килгәнен беләчәкбез, кайда сакланганын беләчәкбез. Мәртәбәле кунаклар өчен Гафил бакчачылык үзәгендә мастер-класс үтте. Биредә микрояшеллек үстерү серләре белән уртаклаштылар. Бала һөнәр проекты буенча килүче балаларга безнең Соба дулкыннары телерадио компаниясендә дә барлык шартлар тудырылган. Балалар биредә сөйләп тә, бер-берсенә сораулар биреп тә, интервью алып та карыйлар. Иң активларга ахырдан проектның акча берәмлеге өстәмә барслар тапшырыла. Һөнәрләр белән танышып, кемдер инде киләчәктә үзенә башына салып куеп, нидер хисләр белән, нидер кызыксынулар уятып, шушыны киләчәккә безнең үзебезгә киләсе буынны әзерләү максаты белән эшләп барабыз инде. Бөтенесе дә әйтерим җиңел булмады. Чөнки предприятиеләр, организацияләр, учрежденияләр оснащениесе шушы бала һөнәр проекты үз өстәленә алдылар. Аларга шулай максат куелды инде. Үзебездә кырда калмадык. Транспорт белән үзебезнең яктан булдырабыз балаларны йөртү буенча. Балаларга кулга тотып эшләү ошыйрак төшә. Шул максаттан һәр станция үзләренә хас атрибутлар, логотиплар куллана. Булачак ветеринарлар мәсәлән, хайваннарның тырнакларын кисеп, йөрәк тибешләрен дә тыңлап карыйлар. Аларга күрсәтәбез ничек нинди безнең аспектлар бар эшебездә, нинди требования дип әйтик инде, ничек хайваннарны принимать итәргә клиника, например, шартларында, аларны ничек элементарны дәвалау методлары дип әйтик инде. Чара район башкарма комитетының актлар залында Бердәм Россия белән минем карьерам проектының иҗтимагый советы утырышы белән тәмамланды.